Бу көннәрдә башкалабызда атаклы галим, тарихчы, дин белгече Шиһабетдин Мәрҗани декадасы уза. Казанның Әл-Мәрҗани мәчетендә татар эшкуарлыгы традицияләре темасына түгәрәк өстәл узды. Тулырак Ләлә Зәйнуллин язмасында. Әл-Мәрҗани мәчете Екатерина II рөхсәте белән татар бистәсендә яшәүче бай сәүдәгәрләр һәм эшмәкәрләр сорауы буенча төзелгән. Шул чордан башлап Шиһабетдин хәзрәт мәктәбен узып, күп кенә дин әһелләре, сәүдәгәрләр үз тормышларын җәмгыятькә һәм халыкка хезмәт итүгә багышлый. Мәрҗани укучылары беренчеләрдән булып предприятиелар, мәктәп-мәдрәсәләр ача, газета чыгара. Аның хәятын, аның тормышын, аның менә эшмәкәрләр белән ничек эшен алып барган, хөкүмәт вәкилләре белән ничек эшен алып барган, мондагы булган барча байлар белән ул бит килгәндә аны Ибраһим бай чакырып килгән бит инде үзенә. Шиһабетдин Мәрҗани безнең бит көрәшкән дә бит инде. Сабантуйлар бик көчле зат булган, бик туры сүзле. Бик көчле, кеше күзенә карап әйтә торган булган. Юмартлык, хәйрия традициялар, алар бөтен татар исламы традициялар. Алар борынгы вакытлардан бара. Борынгы Болгарда шул ук хәйрия эшчәнлеге алып бардылар. Казан ханлыгында Мәрҗани чорында да, бүгенге көндә дә шул ук процесслар бара. Һәрбер кеше хәзер барыбер сәдакәме, закәтме, ниндер башка ярдәм күрсәтергә тырыша. Айрат Гыймадетдиновның бу мәчеткә элек бабасы йөргән. Шуңа да бу иман йорты аның йөрәгенә аеруча якын. Төркемдә язылган бит сәдакалары ярдәмчеле, ярдәм иткәне шундыйрак. Шун кеше кем рәхмәтле килгәнгә. Рәхмәтле сүзләрдә генә түгел, эшләр буенча бүтән кешегә ярдәм итүче буенча аларга тагда күбрәк килә. Бүгенге чарада катнашкан эшмәкәрләр мөселман өммәте тормышына зур өлеш керткән, кемдер авыру сырхауларга булышкан, мәчет-мәдрәсә төзегән. Тик бу хакта алар сөйләргә яратмый. Эштән рухи байлык әти бер качанда үзе безгә кишләп намазга бас, дин укы дигән нәрсә дигән, дингә бас дигән нәрсә әйтмәде. Үзенең гамәле белән ул 5 вакыт намазда хадис бар, инде гыйлем алу бишектән алып ләхеткә кадәр. Изге гамәлләр кылу, хәйриячелек элек-электән халкыбызның канына, күңеленә сиңгән. Шушы изге гамәл тутыкмыйча киләчәк буыннарда да дәвам итсен иде. Ләлә Зәйнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.